баш һәйбәт эшләй. Уйланып йөрисең, халык тураһында уйланаһың, үзебезнең турала уйлайбыз, дин тураһында уйлайбыз. Ни өчен безнең халык шул хәлгә төшкән икән дип уйлайбыз. Бая Фаил әйтте. Мин өйдә утырган сакта бер һанап киттем. Безнең авылда ничә кеше асылынганын. Минең күршеләр бер генә өй бар асылынмаган кеше. Бүтә өйдән дә асылынып сыккандар. Һәр өй аша асылынган кеше бар. Улар бөтәһе башкорт. Хатта үзен эсеп, үзен ут төрткән кеше бар. Ике кеше унды. Береһенең хатта башын таба алмадылар, башы шартланы. Үзен яндырган сакта. Шундай гаиләләр бар. 12 балаһы бар ине. Бүген көндә 3 балаһы исән. Бер балаһы төрмәнән сыгала, украл, выпил в тюрьму обратно. Шундай егет. 2 балаһы, әлхәмдүлилләх, калгандары бүген көндә кеме үлде, кеме асылынды. 7-8 балалы гаиләләр бар ине. Шуларның бер кызы исән калдылар һәм бер егетләре бүген эсе бер авылда, әнке-төнке. Хугыш вакытында ундай гаиләләр булмаган. 2-шәр кеше үлгәндер, бәлки кайһы бер гаиләләрдән. Кайһы бер гаиләләрдән кеше үлмәгәндер. Бүген үзегез уйлап караһагыз, берәй өй бармы үлмәгән, эсеп үлмәгән кеше? Кирәк ундай гаиләләр. Кирәк. Әгәр дә уйлап караһак, бүген кешеләр әйттеләр безгә, кайһы бер акыллы егетләр әйткән була. Шул эскелек тураһында һөйләйгез дә башка проблема юкмы әйтәләр. Субханаллах, хугыш вакытында ул хәтлем кеше үлмәде безнең. Хугыш вакытында кеше үлтергән сакта ул әйтеп үлмәнеләр. Бер кызыкай дусым һөйләй торгайны. Мин ти үткән сакта учим эскән сакта өйгә өсте ти, шкафта укый торгайным ти. Шкафта дәрескә әзерләнеп утыра торгайным ти. Бер 3-нче класс балаһының Әбиәли районында асылынып үлде бер 3-нче класс балаһы. Шуның күзләре һәр вакыт исемдә. Әсәй исмә дип алган. Әсәкәем исмә дип алган. Асылыныр алдыннан шул бала 3-нче класстагы. Тагыла ниндәй кем һуң безнең душманыбыз бүген көндә? Ни өчен без шул душман менән һаман көрәшмәйбез? Без битарафбыз. Күршебез исә икән, ярай ул бит алият үсһен. Тегесәм икән, әйдә исеп дөньяһы бөтһен, безгә күңелле. Башкортлар белә көнләшү, берәһе күтәрһә шуның нин үтәргә кирәк, берәһе кыфыхаса, җирләрне куртымга алһа, сыгарый бирә, малдарда әйдә тапаһын. Уны кыглавны булмаһын, ул бездән күтәрелеп китмәһен. Нишләп без шундый көнгә төштек ул? Бер-беребезне әйтәр урынына, бер-беребезгә ярдәм итәр урынына, нишләп без шундый көнгә килеп төштек? Күрше авылда безнең фермерлар бар. Шунда хатта көтүсе бүгенге көндә үзбәктәр көтү йөри башкортларның малдарын. Икенче бер предприятие бар, шлакоблок эшләйләр. Шунда үзбәктәр эшләйләр. Шунда водительләр бар, 2 егет. Бере мусулман егете, бере бындай егет. Теге егет нык эшкә шәп. Бер азна буе эшләй дә, икенче азна буе эсә. Бер азна буе эшләй дә, икенче азна буе эсә. Шуның бул эсмәгән егеткә теге хужаһы тотынып тора инде мусулман егетенә. Бер кайдалай барма, күпме зарплата кирәк, шлакоблок кирәкме, ал. Лиш бер эшлә, мә егет, ату бит юк бит эшләргә кеше тидер. Ә үзебезнең егетләр йөриләр Себердә. Ул ниндәй гаилә булһын? Ниндәй ир булһын, әгәр дә ул 2 ай буе үзенең хатынын күрмәгән. Ул хатын уны көтәме һуң ул? Ситтә ул бит хугышка китмәгән. Элек башкортларны бөтерер өчен кантон система һитергәннәр. Шунда Анна Ивановна вакытында урысларның бер Юхнев дигән кеше әйтә. Улар ти, уларның хатыннары күп ти. Һәрбер хатыннан уларның балалары күп ти. Шуга, чтобы они, говорит, от многоженства не плодились ти, уларда хугышка ебәргә кирәк ти. Һәм башкортларны военный сословиягә индиреп, бүтә хугыштарга ебәрә башлыйлар. Түректәр менән хугыштарга, французлар менән хугыштарга безнең киткән 28 полк шул башкортларны бөтерер өчен. Чтобы они от многоженства не плодились. Балалары булмаһын өчен. Бүгенге көндә безнең берәр бисәбез бар. Ул бисә нимә ти? 2 бала тапһа, юк булды итте. Үзең караты, үзең тапты. Шул булдымы? Кем баш безнең? Бисәләр башмы иде, без башмы бүген? Ишмурат хәзрәт әйтә, һәрбер туйда ти, килеп сыгалар ти безнең егетләр, ялдарыннан сыга хатындар ти. Һәм хатындар ти, һөйләйләр ти бөтен әмәне, мотор итеп,
ире тора тип мудауһыма кергәһендә, әйе, мин дә кушылам инде. Субханалла, егәр дә без шулай итеп кушылып йөрһәк, ошо хәлгә әлбиттә төшәсәк без. Без бит теге хатын-кызга ни кушымта түгел. Ул утырһын, һин һөйлә хәбәреңде. Аның балалары булһын, берәүһе тотһа кулыннан, төшә, икенчесе кулына тотһын. Кулы бушамаһын. Мусулман егетләрен әйтәләр бездә, әлхәмдүлилләһ, бер балаһы хатының мусулман хатыннары тураһында әйтәләр. Берһе эсендә ти, берһе кулында, берһе итәгендә ти. Шулай булганбыз, шуга халык буларак без хакланып килгәнбез. Бүген көндә әйтәләр, аны нимә дип ашатаһың, ничек ашатаһың диләр. Субханалла, мин әйттем теге вакытта да, кайһы бер кешеләр миңа каршы килә, мин һәм һезгә лә әйтәсәкмен. Аллаһы Тәгалә ризыкты бирә. Һәр бер кешегә Аллаһы Тәгалә ризыкты бирә. Куяндар, куштарга, хатта кырмыскаларга хәтлем Аллаһы Тәгалә ризыкты бирә. Кырмыска заводта эшләмәй, Роснефтьтә эшләмәй, Аллаһы Тәгалә уга ризыкты бирә. Һәр бер бала үзенең ризыгы белән туа, ди Аллаһы Тәгалә әйтә. Һәр бер бала. Менә бер егет бар, 10 балаһы. 4 балалы тагын икенче хатынны кәләште алды. 2 хатыны бар, 14 балаһы. Уның өләсәһенең бүгенге көндә 150 yeğen-yeğensəri balları өләсәһенеке. 150 bir әсәнән киткән. Әгәр дә һәр бер өләсәһеннән, һәр бер хатындан шулар 150-шәр башкорт китә бүгенге көндә без инде исәнсе урында булыр идек бу республикага. Әлбиттә, без әгәр дә 29% икән, без Татарстан һымак талаптарны кытка куя алмыйбыз. Чөнки Муртаза Гойдыш вакытында әйтә торгайны, миңа буларга да ярарга кирәк, буларга да ярарга кирәк, буларга ярарга кирәк дип. Чөнки хайлау вакытында үзегез беләһегез. Татарлар нигә Сафинга тавыш бирделәр, улыктар Веременкага тавыш бирделәр, Муртазага бирделәр, только башкорттар гына тавыш. Шунда без сак кына югалта язып калдык бүтән нимәне. Шуңа күрә әгәр дә без булабыз дигән артырга тиешбез. Һәм бу эскеселәр мәсьәләсенә кире килгәндә, бүгенгәдән башлап хугыш башларга кирәк. Әгәр дә без берләшеп хугыш башламаһак, әгәр дә без бер төптән хугыш башламаһак, без уларга иңеләсәкбез. Чөнки улар бүтә авылларда үтеп ингән. Уларның финансирование бар, уларның закон ягыннан прикрытие бар. Нидер администрация белә, районда списоктары бар, кем хатканы, бер нәмә дә эшләнмәй. Шуңа күрә бүген катгый рәвештә бүтә канның һуңгы тамсыһына хәтлем, һуңгы тамсы аракыга хәтлем шунда хугышырга кирәк. Шул вакытта гына без еңәсәкбез. Без буны еңмәһәк, biz yengilәсәкбез. Шуңа күрә егетләр, безнең бер мәсьәләләр бик күп. Әмма ошо мәсьәләне бүген көндә без хәл итә алабыз.